غيفاق حالين عليه الميل غمسز يقوي تناش يا قوي Hürmetli Şamil abi, әлігі әсер сіздің сәнғат тұрмышығызда зор әтәргеш берген әсер. Міне әлігі әсернің келіп шығу тарихы турында сіздің білән сөйләшіп алайық әлі. Рамил, бұл 1981 жыл еді. Меңа мұнда некігі дует бар еді. Рәмзи Азинатуллина һәм Наиля Валиева білән. Дует башқаралар еді ikisi. Нешіктер бір уақыт меңа олар хат кетіп берділер. Рүстәм Бякин, Рүстәм Хаджиш мені шақырған болған үйіне. Ол Чех базар янында Лискав турамында тұратырған болған екен. Мен шунда бардым. Мені бітіне екінші жер білән шақырған үй. Олар yazганнары бір Нур Мухаммад Хисамов деген абзый бар, академия наукта да эшлейдер ул. Шагыйрь да. Шуның сүзләренә язылган бір кәрәкәшлем минем деген бір җыр бар иде. Меңа шуны башлап җырларга туры килгән икән. Кирәк булган. Шуннан бардым. Алдан ук беләдер Ибн Стамовны. Элеке фатирында да булган бар. Уллакта әнисе Сәнияр мәрхүмәкәй. Шуннан мен мұны репетиция башладық қазір Рүстәм белән. Жырлап бітірдік. Репетиция жасап. Халәжевті Халима Паша алып келді. Рүстәм, қаралы, сенің бет бір жырың бар. Сорнаймынғы деген. Бір кімге де бермәлі емен. Шамилге берәл дейді. Шуннан бек ішкі культуралы кішейінде ол Рүстәм Хачиш. Ярар Халима дейді де, қай нотаны кетір әлі мұнда. Дейді де, нотаны кетірді. Шамил, нотаны оқи біләсің ме дейді меңа. Мен айтам, аз біләм мен айтам, мен Қазан музыка үшісін бітірдім, ансамбльдершен бет мен айтам. Мына қазір қойды, екеулеп репетициясы башладық. 4 куплетлі жырын біз мұның қабатлап шықтық, бір тапқыр, жұрнан бұл тоқтады да, Шамилді, қора сен мұны көптен жырлаған шекілі башқардың бетәлді. Әйді біз мұны бір отына ішінде радиоға барып яздырайық әлді. Метем, ярар Рүстәм абай. Шоннан шол көрсеткен вақытта радиоға бардық біз. Рүстәм абай өзі ойнай. Қазір бір тапқыр яздырдық. Рүстәм абай айт, әйді кіріп тыңлап шығайық әлді. Ол вақытта звук режиссер біздің атақлы композиторымыз еді. Исмайыл Шамсутдинов деген бек ұлпат кіші еді. Мына қазір кіріп тыңдарға дейіп кіне ишікні ашып кірген ек. Біздің бек жыршыбыз деп айтам мен. Фахри абай Шамсутдиновның опера жыршысы. Тұрып басты бұл. Шамил қаралы. Сен мұны қабатлама. Бәлкі бұл айттырып башқарада olmazsın. Қалдыр дейді. Шыннан Рүстәм абай айтты да, «Гера Шамил, мен де қаршы түгіл. Менің өзімнің сол қолда бір аккордта бір нотамны
бармағым ялқышты дейді. Міне шоны ғына түзетем де, мен бұл жеріні қалдырам дейді. Біз мұны қалдырдық. Радиодан да бере башладылар. Аминаның юбилейлікні екенді ұнытқанмын екен. 81 жылдан 60 яш болған. Бір заманны бұл мені юбилейна шақыра. Бұл бек скромный ғана ішлеген бұл мұнда. Бұл вақытта бет қазіргі шекелі бұлай тіріп түшіп түткен фотографларда жоқ дегенде біздің саңғатның ең үлкен әһеллері жиылған болған дегенде. Илхам Шакиров та бар мұнда, бұл да келіп кірді. Эмил Жәләлетдиновлар, Бегішевлар, Фарида Пакудашев да келген ие. Ең қызығы шонда. Менің андай хикмәтләрне күргәнем юк ие. Күпме мәҗлесләрдә булып, шагыйрьләрнең, композиторларның бір вакытта да хатын белән кунакка чакырганнар юк ие. Кирәк бит хатын белән чакырган. Утырабыз икәүләп. Бір заманны Фарида Пакудашев карап торды да, килде дә мине Башкортстанда ук беләдер инде, ансамбль белән барадыр. Менің яратқан татар малайым келген деп меңа келе тұрған егіл. Уртағызда кіріп отырайым әлді. Уртаға кіріп отырды ол. Шонда меңа яңадан бір бақыт елмайды. Меңа бұл жырны обком секретары Мұрзай Татқишның сұрауы бойынша яңадан башқарға туры келді. Міне шонда форма бек әйбәт ие. Рүстам бек өзі ойнай. Шоннан мұны башқардым мен. Бек яқшы впечатление қалды мұнда. Шамил абый, әлігі әсер Татарстан дәулет жыр һәм бию ансамбліне нишек килеп кірді? Міне шуны айтам бит. Жырны қазір мұнда Яким белән яздырған жырны худсовет уздырып, бик еш-еш бире башладылар. Яңа жыр, яңа алым, яңа сулыш, күләмле жыр. Шуннан бір вакытны мына безнең Рашид Мустафин тыңлаган. Тыңлаган да коридорда безнең ял вакытында, перерыв вакытында килгәндә килде дә ул миңа әйтә. Кара Шамил ди, синең бер җырың бар икән ди. Якин җыры ди. Әйтәм, сорнаймын әллә. Әйе ди. Әйдә шундый Хорышын обработкаға берегәл ди, бір композиторға ди. Әйтәм, әйдә Рашид, қаршы түгел. Кімгә берергә ди. Әйтәм, Әзәр Ханиф Абдуллинға берсәк әйбәт булыр. Аның мен әйтәм, миңа кулы бик кышый. Туган теленең бөтендә обработкаларда бөтенсе дә бик аханлы, мен әйтәм, яңгырый. Шушының бу Абдуллин эшкәртте бу җырны. Әмма дә ләкин бу җырны башкара башлауга безнең ике генә куплет калды. Ике куплетче генә башкарылган. Ни өчен 4 куплеттан 2 куплетка калды? Мансам мен үзем дә аңламадым. Чөнки сүзләрнең авторы Шәриф Хусайнов бик яхшы врач иде ул. Таныш идек без аның белән. Ул миңа үпкә белдерде. Шамил нишләп мен 4 куплет яздым ул җырны. Син нишләп 2 генә куплет башкарасың ди. Бәлки ул дөрес тә булгандыр. Әгәр 4 куплет булса, ул тыңлаучыны ардырта да торган булгандыр. Иң кирәкле куплетлар гына алынган. Бик удачны килеп чыкты. Һәм озын гомерле булды, Рамил. Нәрсә турында бу җыр? Гомумән җырда шагыйрь нәрсә әйтергә тели? Бу тулысынча мәхәббәт җыры. Монда бу чагыштырып бирә. Картларның мәхәббәте ничегрәк, кызларның мәхәббәте ничегрәк, яшь җегетнең мәхәббәте ничегрәк. Һәр берсен айрым-айрым тәфсилләп биргән бу моны. Ул да кызык. Әйтәм, ялгыз җырлагым хәтта мен бит 4 куплет белән башкардым. Монда калды ул 2 генә куплет. Һәм
Бәлки дұрыс та болғандар деп ойлап отырамын мен. Минем уйлауымча, аның 2 куплетка калуы әле бәлки аның размеры үзгәрү белән бәйледер. Чөнки 4 куплет башкарган вакытта сез аны тиз ритмда башкардыгыз. Җитезрәк ритмда. Әйе. Менә инде Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле репертуарында Да, сузыбырақ. әкрен ритмда бара. Сузыбырақ, Аның әле баш өлеше бар. басым ясабырақ. Һәм инде азакта кодасы бар, шулай бит, әлеге әсәрнең. Хор белән башкаруда бу әсәр тагын да бай яңгырый, шулай бит. Хор аны байыта, матур төсмерләр кертә әлеге җырга. Һәм инде хор белән башкарганда, чыннан да менә җырның барлык сюжеты ачылып биреләдер кебек. Әйе, ул бит Рамил үзеңне ялгыз җырлауга караганда хор белән башкару авыррак, күпкә җаваплырак та. Чөнки син монда һәр бер хорда башкарган партияларны бөтенесенә син кулак саласың. Кайсы орында форте бирергә, кайсы орында пиано, кайсы орында пианиссимо бирергә, кайсы орында тизрәк, кайсы орында азрак акрынрак та җырларга. Монда yüzәсең. Чыннан да менә әлеге җырны без үзебезнең мастер классларыбызда аерым күрсәтүебезне хәзер безнең тамашачыларыбызга аңлатып китергә кирәктер. Чөнки бу җыр безнең ансамбль репертуарында инде ничә елдан артык. Мин генә 25 ел башкардым. Менә, димәк инде Аннан соң син күпме башкардың инде? бу җыр безнең ансамбль репертуарында 50 елдан артык дисәк тә дөрес була, шулай бит. Әйе, минең Рамил шаккатты менә бер заманны, кайсы еллардыр түгелгән әйтә алмыйм. Сочида йөрибез. Немецлар килгән бик күп. Бер залда без концерт бирдек. Шыгырым тулы зал. Шибен ушканда тавыш юк. Җырны җырлап битердек. Немецлар аяк ура бастыра. 2 тапкыр сорап җырладылар шушыны. Аннан соң Брауншвейгта булды ул. Правительство митингчеләр баргач, шунда шул кадәр бу Европага да үтәрлек җыр булып чыккан. Мәгънәле җыр. Уста башкарганбыз икән дип, ансамбль белән. Бу минем генә түгел инде бу уңыш. Бу бөтен коллектив уңышы. Чыннан да Татарстанны, Россияны генә түгел, бөтен Европаның уңышын казанган әлеге җыр. Шулай бит. Бу чыннан да бу композиторның да зур өлеше, шагыйрьнең дә зур өлеше, җырчының да зур өлеше, һәм инде менә хор өчен эшкәрткән композиторның да зур өлеше. Зур хезмәт керткән булып чыгалар булар бөтенесе дә монда. Моның аннары әйтеп утырам шушыныйда бер әгәр дә гади халыкка да барып керә торган җыр булып алды ул. Минем хатırım Актаныш районыннан. Ялда ятам мин Актанышта бабайларда. Бер заманны күрше авылдан бабайларның туганнары килде. Улы яшьтәге бер апа. Мин җыгылып китә яздым. Турыда ул бер заманны каралы кияү ди. Син ди бер ди җыр башкарасың ди Сырнаймыңга ди. Шушыны ди миңа бер җырлап күрсәтерсең әлегәме ди. Бу бит гади генә җыр түгел. Бу бит классический җыр югыйса. Инде гади халыкка барып җиткәч, димәк, бу любой урында үтеп керә торган җыр булып чыкты бу. Узын гомерле, дәвамлы. Аннан хәтерлим синең килеп кергәнне. Син тагын да яшәрәк иңгәл ул вакытта. Мин үзем ансамбльдә эшләгән вакытта педагог ролендә башкардым. Бик күп җырчылар белән шушыныларны, җырларны торгызу өстендә эшләдем. Нәрсин кергәч менә шушыныйны, мин әйтәм, бу Сырнаймыңын башкарырга сәләтле җегет икән дип. Аннан син бик тыңлаучан булып чыктың. Менә әлдә шикелле
Былай тұрып, мен баш қағып шошыра келіше тұрған жігіт болдым. Мен біраз қырысырақ та, керек болғанда мен азырақ қотырақ та сөйлесе тұрған кіші. Мәдәләкен мен жүрексіз кіші түгіл, Аллаға шүкір жүректі кіші. Түрлісі бардыр. Шуны мен әлі бақытлы шушы жырны сеңа бөлек еткен ішінде. Сен де көп үліш кірттің бұл жырны дәуам етуде. Рахмет сеңа. Сезгә бик зур рәхмәт, Шамил абый. Миңа шундый зур ышанышыгыз өчен һәм сездән шушындый миңа карата булган зур мактау сүзләре ишетү минем өчен әлбәттә бик зур дәрәҗә. Һәм менә шушы урында әйтәсе килә, менә сезнең шын татар жанлы кеше булуыгыз безнең хәтта классик әсәрләрне дә татар халык җыры кебек кабул итәрлек башкару сыйфаты бар сездә. Классик булган әсәрләрне дә гади халык аны татар халык җыры кебек кабул итә. Рамил ул җырларны үтәргә ярамый. Менә икенчесен әйткән вакытта, чөнки Мәскәүдә безнең запись бара. Мәскәүдә дә рәк шушы Казандагы шикелле яздырганда беренче тапкырдан язманы калдыртырды. Олег Георгиевич дигән кешедән дә 2 метрлы гәүдәле, әлдә хәтерлим, күз алдымда. Шуннан мин җырлап чыкканым, Кустабаев шунда тора, Кустабаев да кирде тыңларга. Бу шушылай торып, шу 2 метрлы гәүдәсен алып, миңа "Бүдләмие маэстро" диде. Шул кадәр дә инде кичкенә кешене шуны миңа маэстро дип әйтергә. Ул нәрсә диде сүзне? Вы вот эту татарскую песню вывели в мировом масштабе диде. Ишенеп ташлай булганда шуңа күрә әйтәм, менә немецлардан чек биреп тыңлады. Төрле урында, Япониягә баргач, ничек оягыра басып тыңладылар, 2 тапкыр башкарып. Татарның да җырлары үлмәс җырлары бик күп. Шуңа күрә ансамбль безнең шундый җырлар ансамбле безгә туып торсын. Аны башкаручылар туып торсын. Инде мин түгел, сен дә хайран улгайып барасың. Бик яхшы җегетләр килсен, кызлар килсен. Татар телебезне, татар сәнгатебезне байтырга Рамил. Шулай булсын, Шамил абый. Чыннан да әлеге җыр безнең буыннардан буыннарга күчеп яшәсен иде. Халкыбызга тагын да башкарылсын иде. Үз чиратымда минем сезгә рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Әлеге җырны миңа шулай ышанып тапшырганыгыз өчен һәм халык арасында әлеге җыр әлбәттә сезнең тарафыгыздан күбрәк кабул ителә. Сез башкаруда халык күңелендә күбрәк кирип калды. Миңа сездән соң башкаруы әлбәттә әлеге җырны бик авыр, чөнки бу җыр беренчедән башкару ягыннан авыр булса, икенчедән шушындый бөек җырчыдан соң башкару, бу бик зур җаваплылык сөйли торган әйбер. Менә бүгенге безнең мастер-класста мин нәкъ сез өйрәткәнчә әлеге җырны хәзер башкарып күрсәтергә тырышам. Безнең тамашачыларыбыз да әлеге җырны бездән күреп, шулай ук үзләренең балаларына җырларлар, башка халыкларга җырларлар һәм әлеге җыр тагын да киң казаныш алыр дип уйлыйбыз. Узын гомерле булсын ия. Bir yaş yigit dünya kılamay Чуть-чуть движение. Üzülüp uynay sırnay Күңеле bir yaş Движение. Sazına
уйлый шәшләр түн йөзләре ай. А закрывай сөзіңді. Езіләрі та-та-та. Ой. Продолжение. Ике яш кызкай йөзләре ой. Чуть-чуть перекрывай. Дәрес ашмай йөгереп шықмай ғишық хәлін әлі білмей ғәмсіз yo'qlay tanash yo'qlay g'ishiq qalin ali bilmeydi g'amsiz yo'qlay tanash yo'qlay. Aferin. Бик зур рәхмәт Шамил абый сезгә. Әлеге җырны безнең халкыбызга ирештергәнегез өчен, әлеге җырны яшь буыннарга тапшырганыгыз өчен. Без дә үз чиратыбызда әлеге җырны сакларбыз, әлеге җырны киләчәк буыннарга тапшырырбыз дип уйлыйм. Сырнай моңа күңелләребездә яшәсен. Сырнай моңа күңелләребезне дәртләндерсен һәм сырнай моңа барыбызга да киләчәктә матур яшәргә, киләчәктә җырлап яшәргә зур өметләр бирсен. İlahi.